Буа районы Тылымбай авылы, Апас районы Дәвиш авылы. Bu iki авыл гомер-гомердән бердәм дус тату булып яшәгәннәр. 39 ел элек аларның соңгы очрашулары була. Сәбәп итеп, Тылымбай авылыннан бер кыз Дәвиш егетенә гашык була һәм ул бу егеткә кияүгә чыга. Ләкин бер айда үтми, егетнең әти-әниләре ризасызлык күрсәтәләр, килен аерылып өенә кайта. Һәм ике гаиләдәге салкынлык ике авыл мөнәсәбәтләренә дә кире йогынты ясый. Дуслык миссиясен башлап җибәрүче кызлар, исәнмесез? Исәнмесез, без дуслык күперләрен яңартырга барабыз Дәвиш белән. Элек-электән без концертлар белән, фестивальләр белән бер-беребезгә ирешә идек. Бик матур иде. Менә шул җипләрне яңадан яңартабыз. Тулымбайдан җыябыз да, концертка катнашучы кешеләребезне китәбез Дәвишкә. Автобус Тылымбай авылына туктап, Тылымбай авылы халкын алып килергә җыена. Мин Тылымбай авыл җирлегенең башлыгы. Мин озатырга килдем безнең кызларны, егетләрне. Әйдәгез әле танышыйк әле. Мин Сәрия Хайруллина. Үзем мин тумышым белән Апас районыннан безнең якташлар ядына барам инде мин. Бүген нинди кичә булачак, нәрсә булачак? Безнең элеккеге дуслык җипләрен ялгарга барабыз без. 39 ел безнең аларга белән ирешкәнебез юк Дәвишләр белән. Анарга кадәр һәр вакытта да аралашып яшәдек. Менә шуны, шушы очрашуны яшьләребез дәвам итсен дип, бүген без анда барабыз. Дәвиш белән Тылымбай арасы ничә километр? Мин анысын әйтә алмыйм. Ну, это 30 километр бар. 30 гына артыграк. Ни өчен менә шушы ике авыл арасында шундый мөнәсәбәтләр булган? Ни өчен алар шулай аралашып фестивальләр уздырып яшәгәннәр? Моның тамыры нәрсәдән? Аны табырны әйтеп булмый. Элек бит яшәр авылларда күп иде. Советлар вакытында. Совет вакытында. Менә мин үзем дә алар белән бергә катнашкан кеше, футболлар уйнап, монда алар кичәгә җыешканда квойннар үткәрәләр иде. Спорт ярышлары үткәрелде. Җылга 2 тапкыр булалар иде. Җәем, кышын. Бу элек-электән Дәвиш авылы белән Тылымбай белән инде ирешәләр иде, менә как туганнар кебек. Туганнар кебек. Шундый да. Без анда баралар идек. Алар безгә киләләр иде. Менә шулай җылга 2 тапкыр очрашу булалар иде. Буа районы Тылымбай авылы. Йортлар тезек. Менә бу авылның үзәге. Күрәм, сезнең анда Совет солдатына һәйкәлдә куелган. Менә бу ике яклап анда сугышта катнашкан безнең бабаларыбыз, әбиләребез һәм әтиләребез исемлеге язылган. Әйтегез әле, алда ничә кеше яши? Мин анысын әйтә алмыйм сезгә. Точно андый мәгълүматны менә яшьләр күпме сездә? Яшьләр бездә бик әзибәте булмый, җитәрлек бик яхшы. Яшьләр бик күп, балалар да бик күп. Мәдәният үзәге эшлиме? Ничек халык йөриме? Эшли. Бу ни вакытында авыру коронавирус булгачтан бик йөрмиләр. Ну алайда без Шикләүләр кунитә, шикләүләр белән, маскалар белән киреп утырып кинолар карыйбыз, концертлар карыйбыз. Biz kar barabız Dәвиш avuluna. Dәвиш avulu biz Tılımбай avulu halkı. Менә ара инде шактый 50 чакрым, кимендә 50-60 чакрым. Менә шул арада менә шу посадкалар бу Актаныш һәм Буа районында, Апас районында бар. Бәлки бүтән районнарда мин менә йөргән кеше буларак әйтәм. Дальнобойщикларның искиткән әйберләре Татарстанга кергәч. Безнең посадкаларда әнә төшегез әле. Әнә тегендә посадкаларда ни буялган посадкаларның аслары. Куакларның аслары буялган. Бу искитәрлек әйбер Татарстанга хас. Әдәм читтән килгән водительләр барсына истәре китә. Бүгенге безнең сәяхәт инде шул элеккеге Ялкын һәм Коминтерн колхозының үзара булган 50 ел элек башланган шундый кешеләргә уңай тәэсир калды, уңай йогынты ясаган һәм күңелләрдә шундый тәэсир калдырган, шундый кичерешләр аркылы үткән, шулар арасында үскән, шушы ике коллективлары, сәнгать коллективлары арасында нинди талант ияләре чыккан. Менә Дәвиштә халык артисты чыккан авыл.
Мен білгені ансы Илсия Тихватуллина, Камал театрында эшлей. Әлі мен бұл Илсияның айттым. Әйтегез әле, менә ике авыл арасында бик күп гаиләләр корылган дип әйтәләр. Бу дөресме? Бу мин шулай бит инде ул. 57 елда фестиваль булгач Мәскәүдә әллә инде кара малайлар туа башладылар. Килеп киткәч, шулай дип сөйлиләр, менә ул бөтен җирдә адәм баласы булган җирдә андый әйберләр була торачак. Бу сүзләрегез өчен авыл халкы сезгә үпкәләмәс. Үпкәләмәячәк, менә безнең күрше Гөлгин апаны алып китте. Хайдар абый һәм Гөлгин апаның бүгенгендә 5 баласы бар. Оныклары инде бик хисап төр, Гөлгин апанда яшәп ята. Әдрәс әйтәләрме, ике авыл арасындагы салкынлык менә шушы гаиләләр арасында булган аерылышу да китергән шушы сәбәпкә дип дөресме? Юк. Ул берничә кешене китергәндер бәлки. Мин алай дип уйламыйм. Ул бит инде кешеләр арасында булган бул бит буыннан буынга. Бер буын чыры дәвам итә торган буынның вакыты ул 20-25 ел. Алардан күп бара алмый. Дәвиш авылына киреп барабыз. Дәвиш авылының мәчете. Тулымбай халкын дәвешләр ипи белән каршы алалар. İşenmişiz bizim Tılımbaylılar. Jir bu yakka tabayı şuna girip gittik. Avlumuz Bilgemli, Abbas rayonunun Tatarstan Respublikasının en tabiatlı matur yerinde ornaşkan, Ziya Yılgası bile Bilal Yılgası ornaşkan orunda, tavlıklarımız, ormanlarımız, danlıklı kız tavlarımız var, bizim tarihi heykel bulup turgan halkımız tatu, avlumuzda gül tatarlarına yaşayı, mektebimiz var, 9 klaslık medeniyet yurtumuz var, magazinlarımız var. Bu bir uzakta gitken ayrılışından sonra şadlıklı. Biz şimdi bu 69 yılda başlanıp gitken Tılınbay bir dostluk. 1969 yılda onu baştan jiberişe İldar abi Sadriyev. 69'da. Әкем хәтерле, ничек булды очрашулар? Комсомолlar bu vakitte. Әйдәгез сөйләгез әле апа, ничек булды ул очрашулар элекке авылы? 1968 елның 12 июнендә Дәвишкә безне Илдар абый җыештырып алып килде. 22 июньдә Дәвишләр безнең авылга килде. Минем блокнотка язып куйган истәлекләрем бар. Тәлмин 69 дип дирим. Biz 69 İldar abi şeyler var. Поездда кайтабыз дип әйтәсеңә. Сүз белән ди. Юк, яхшыгына кызганнардыр инде. Бу вакытта поездда кайта. Ана хаты конференция булганнар, комсомол конференцияда. Кышкыны булды. Кышкында. Ике авыл халкы бик сагынышканнар. Сүзләр 39 ел, 40 елга якын айырым тору үзенекен иткән. Озак гәпләшеп тордылар. Шуннан да очрашу җылы булырга ашаган. Шуша Фирдүс абый белән мин ияреп бардым. Мин мондый гына. Мин анда нәрсә уйнаганымны хәтерләмим. Ишек төбендә тордым мин. Аннан соң инде танышып алдык та менә Гөлгин апаңнарга кунакка барып, чәй эчеп, аның бабасында, әтисендә кечкенә кызны алып кайт дип, һәр елны мин Тылымбайга бардым. Аннан соң үзем клубка кергәчтен, анда инде обязательно шунда барып, очрашып йөрдек. Менә
Менә бу очрашуга ике авыл кешеләре менә гаилә корган кешеләр килмәдеме? Бар. Безнең авылга Гөлгенәне алып кайттык. Гөлгенә апагызга. И безнең авылдан Гали апа Дамир абыйга кияүгә чыкты. Ну, алар инде тора алмадылар, конечно. Шәтәсен башкармаш. Но безнең элек шундый ни бар иде. Гаиләләр кырып, дуслашып, мәхәббәт, шундый нигә кертик дигән ни бар иде. Шуннан да Дәвиш авылы бик матур, бик тизик. Бакчаларда инде алмалар да өлгергән. Халык бәйрәмгә ашкына. Дәвиш авылында нинди матур татар кызлары яши, үзегез белән таныштырыгыз әле. Мен Меликә Нуруллина. Сиңа ничә яшь? 7. Ә сиңа ничә яшь? Син кем? 12 яшь. Исемең ничек? Яфарова Мадина. Минем исемем Латыпов Рәис. Безнең авылда бик яхшы. Миңа 13 яшь. Укыйм 7нче класстан. Сиңа авылда яшәргә ошыймы? Ошый. Авылда каласың киләме? Әйе. Ә синең Толымбай авылында булганың бармы? Юк. Бүген. Бүген концертта булачаксыңмы? Әйе. Концертлар еш буламы сездә? Авылда ничек яшәүләре? Бер килешә дибезне. Сез каян килдегез? Апастан килдек. Концерт карарга. Яңасы булсын тартыпларыгыз. Sapxanalar, zal, mının xətlik, көптен толғаны жоқ енді. Су салған екен xəyir. İndi şuşunday 6 aydan beri şuşunday şaralarda türlü saklama şaralarını ötep sağındık. Şuşunday matur binalarda şaraşırğa, şuşunday kişilerge aralaşu, sileşu. Yeni başıyıp ilimde özken dallarının barşasına Öz ilimde yemlemim var Berenge bakşasına Öz ilimde yemlemim var Berenge bakşasına Әйтегез әле, менә Толымбай белән Дәвиш арасындагы мөнәсәбәтләрне сез хәтерлисезме? Һәм әти-әниләрегез бу хакта нәрсә сөйләде? Юк, хәтерләмим, но әнием хәтерлидер. Менә бу мероприятиенең инде организаторларның берсе әнием. Хәтта КВНнар да уздырганнар. Бу хакта беләсезме? Әйе, менә утырганда сораштым, кешеләрдән ник Дәвиштә үткәрәләр икән дип. Менә шулай әйттеләр. Элек бер-берсе белән узышканнар икән. Как соревнование кебек булган икән. Менә хәзер шуны вызывлар итмәкче булалар. Ә сез ничек карыйсыз? Менә ике авыл арасында шушындай дуслык күпере булырга тиешме? Булырга тиештер инде.
Biz Baltaş'tan geldik. Балташтан bu авылга ничә километр юл? 200'den артык инде. 200 километрны узып, очрашуга дип килдегез, шулаймы? Ялларыгыз күңелле булсын. Yanından şöyle gitsin üzüntü ellerine sığınırım gitsin üzüntü yanından şöyle gitsin üzüntü Salın rüyası dile yürek Işırıştan yanlış dile Salın rüyası dile yürek Işırıştan yanlış dile Aralarda yırakır Yeşil gürüşüdüler Aralarda yırakır Yeşil gürüşüdüler Gerek o ligendi. Ana niştivetlerine çıkar firayet var. Peki Ekerem bir tane, Ruslarca bir tane метр değil. Ne o? Zaten действительно метр скепки firaya payında. Biz ana bile çok dersler işlerdi. Ana tansı площадкалары сады. Ол tansı площадканы ana mınakında ülken boğunlar bilelerdir indi. Var Gülsina apa, Arqiya apa, Meskud apa, merhum Melik apa, Anarsın Leyna apa. Onlar mermanıkmedir. Bu tansı площадканы. Paşangana kitleleri var. Paşangana çıktı batalarını mı dediler. Sağındım ağına, Oşan kaydırman indi. Selamet sigen yarıma, etkigen keyime, Selamet duanlarıma. Masam bulabinde Günelim dünyeli şeşevat kammeri Utni tırşığım mürgüteli Günelim dünyeli şeşevat kammeri Utni tırşığım mürgüteli Bizde büyük dağlar varlar Dağ astında dağlar var Dağda yaprağı bizde sağır Sizden bir haller var Dağda yaprağı bizde sağır Sizden bir haller var Ник туғансың кіші дүнияға Бақытлы ме кіші дүнияда Кигеннері ефәк болса да Сандуғаштар сайрап тұрғанда Бақшалардан гүллер жиса да Туған жерін анам демесе Anam deyip yanıp güymese Arıp dalgan yalğız yılçığa Türlerinde urun dirmese Dayanır yağmalı Sağır bastı günelimle anlalı Siz kaydasın sigen yarım kaydasın Eslep sine derecede gökten
terasada gözlemin Kurşunumuz alır Sıçraşımız kalır Bu mevzular bizden savuna Yıllar ağına tügen, mengili bulsaydı, vasırlarga sızılsın yaşaşı, nıp, matur, dostluk. Şulay bir, yolkınlı, hamintir. Alkışlar, Begzir Ahmet, kelesi ışraşılarga kadar.